Сәлем, бу Азатлык радиосында Татарча подкаст. Русиядә соңгы атнада булган протест чаралары фонында ата-аналарда күп сораулар туды. Без балаларыбыз белән сәясәт турында сөйләшмибез икән. Аларга берни аңлатмыйбыз икән. Инде хәтта секс турында да оялмыйча сөйләшә башларга өйрәнеп киләбез. Сәясәт белән ничек соң? Кухняда фәлән фирқаны, фәлән түрәне сүгеп утыруның файдасы бармы? Мәктәпләрдә мәгълүмат ничек бирелә? Без бу хакта Канададан 4 бала әнисе, Алима Академия татар теле мәктәбенә нигез салучы Алима Салахетдинова һәм Казаннан укытучы, гыйлем проекты җитәкчесе Айдар Шәйхин белән фикер алышырбыз. Хәерле көннәр, сәламнәр сезгә. Хәерле көн, Эльвира, хәерле көн, Айдар. Хәерле көннәр. Алима, сездән башлыйм әле. Менә сез 4 бала әнисе, төрле яшьтә алар, үсмер яшендәгеләр дә бараймы? Сораулар бирәләрме алар? Нинди сораулар бирәләрме? Кызыксыналармы сәясәт? Безнең премьер кем ул? Алар аны гомумән беләме? Сайлаулар турында без моны сайлыйбызмы, тегене сайлыйбызмы? Бу юлы минем балалар бик сораштырды. Элек алар сайлау вакытында гына нәрсәдер белән кызыксыналар иде. Сезнекеләр ничек? Мин аны үземдә быелны гына үземә менә шулай билгеләп куйдым. Үзем белән чагыштырып. Менә мин үскәндә инде белмим, күп кеше шулай эшләде микән, күп бала микән, теге яңалыклар карыйлар да бедгәләп телевизорда, бөтен кеше килеп куйса, син дә килеп куясың. Кеше анда ачуланып куйса, мин дә ни бик ачуланып куядыр инде, мин дә аңламыйча, дип әйтеп куядыр. Һәм сәясәт, яңалыклар, менә гомумән бернинди аңлау юк иде менә. Аңлау да юк, кызыксыну да юк иде. Әле бала гына да түгел, мин үземне инде әни кеше булганда да менә аңлы һәм кызыксына торган кеше дип чамаламыйм. Һәм хәзер менә мин Йосыфны күрәм, менә миңа бик кызык булып китте. Аңа 14 яшь тулды, кескене. Кичкенә улыма 12 яшь. Ул кайта, беренчедән менә кызыксыну бараларның, һәм алар аның турында бик күп сөйләшәләр. Мәктәптә сөйләшәләрме алар, яки яшь бер-берсе арасындамы, дуслары беләнме? Мәктәптә дуслары белән һәм дуслар арасында һәм мәктәп белән ул хуплана. Менә 100% шуны әйтә алам. Мәсәлән, менә шул Байден белән һәм Трамп дебатлары үтте. Йосыф авыз тутырып шундый теге эмоциялар белән кайта. Юк, син ишеттеңме? Ул бит менә шуны әйтә. Аның бит фактлары булмады. Ул бит бер сәбәпсез гаепли кешене. Менә беренчедән аңладым мин ул дебатларны карамаганымны. Бала каяндыр карады, анализ ясадым, әйтәм, окей, әйтәм, кем белән сөйләштең син? Менә егетләр белән сөйләштек, Никанары менә инглиз теле укытучысы менә шулай дип әйтте. Әнә теге француз апасы ул инде олырак, ул бернәрсә аңламый дип, менә мин сокланам бу әйбергә. Алар чып-чынап 8 дәрәҗәдә аны фикер әйтә алалар. Хәтта менә мәсәлән ниндидер супер акыллы фикер булмаса да, алар аны әйтмәскә курыкмыйлар һәм ул акыллы фикер түгел дип аңа бер кеше әйтми аны. Мәктәптән дусларыннан бу темалар кызык икәнен аңладым. Икенчесен әйтә алам, мәктәп хуплау дигән әйберне менә берничә тапкыр шундый вакыйгалар булды. Мәсәлән, ишеттегезме юкмы, Квебекта бер тапкыр мәчеттә атулар булды, әйме? Бу елны безнең Квебек провинциясының башкаласы да Квебек шәһәре, димәк, теге Монреаль ул башкала түгел. Анда Хэллоуинда бер авырды кеше, психологик яктан кешеләрне үтерде Хэллоуин бәйрәмендә. Һәм менә бу яңалык, менә мин әле мәктәпкә җибәрдем, бәлки безнең телевизор юк, менә шуны әйтергә кирәк, ягъни безнең көн дәврендә ниндидер яңалыклар тыңлап, безнең бар радио машинада, һәм безнең инде социаль челтәрләр минем ирем белән. Ләкин мин кайвакыт әни буларак теге күп эшем булганда мин ул яңалыкларны белмичә калам, алар кайтып миңа сөйлиләр. Әни шундый хәл булды, ул кеше шундый иде, ул кеше шуңа күрә эшләде, хөкүмәт менә шуны эшләде. Ягъни алар менә хәтта менә ниндидер дини нишкә әйберләр булганда шуны сөйләшергә курыкмыйлар. Менә бу минем өчен бик зур күрсәткеч иде. Мәктәптә ул сөйләшенә аңлатыла, нинди менә чаралар ясалган бу әйбергә аңлатыла. Һәм менә мин күптән түгел генә сторис яздым үземдә, хәтта
иншаларның темалары да шуннан булалар. Балалар үзләре сайлый. Мәсәлән, менә соңгы тапкыр Йосыф инглиз теленнән, инглиз теле ул икенче теленең, алар французча укыйлар. Инглиз теленнән инша тема вариантларын син сайлый аласың. Беренчесе, карантин вакытында, коронавирусның пандемия вакытында Канаданың сәясәте нихәтлек файдалы иде, нихәтлек ул эффектив иде. Кимчелекләр. Бу 14 яшьлек балага бирелгән тема. Ул аны сайлады, Йосыф. Икенче вариант иде. Американың сайлау системасы ничек эшли? Анда бит штатлар, һәрбер штат ничек сайлый тегеләй булай. Мин белмим, менә һәрбер олы кеше беләмесең әле, менә ул хәтта Америкадагы мәсәлән, менә иммигрант берәр татар кешесе. Һәм өченче вариант иде экология буенча, экологик факторлар. Канада үзенең илендә кайсы экологик өлкәләрне карап бетерми. Менә һәм Йосыф коронавирусны сайлады. Нәрсә диде? Ул анда берничә ил белән әйтте. Теге менә мин супер акыллы фикер түгел инде ул аның, ләкин ул әйтә, Канада бик әйбәт эшләде. Аның бөтен эшләгән адымнар әйбәт иде, ләкин җитәрлек түгел иде. Менә ул шуны эшләргә тиеш иде. Менә кара, Кытай менә шул шәһәрдә менә шулай эшләде. Аның сроклары әзрәк иде. Булар кейслар үскәннәрен күрәләр, ләкин бер нәрсә эшләмиләр. Ата-аналар, ник безнең балаларны сәясәткә җәлеп итәсез? Ник әле бу әйберләрне белән башка катырасыз? Шундый каршылыклар булганы юкмы? Мин бер тапкырдан да фикер иткәнем юк. Ләкин мин шуны әйтәм инде, бәлки миңа рус чатларны карарга кирәктер. Анда шундый СНГ илләреннән күченгән әниләрнең фикерләре бәлки була. Шундыйрак әйберләр. Һәм бер әйбер тагын өстәп куям. Монда бер шундый метод кулланыла. Мәсәлән, менә карантин безнең башланды. Балалар менә бу теманы, мәсәлән, кейслар үсә, авырту үсә. Һәм алар аны математикада карыйлар. Статистика саныйлар. Алар аны географиядә карыйлар. Кайсы илләрдә нинди шартлар, алар аны француз телендә карыйлар һәм шул пандемияга карата, белмим, фигыльләрне юнәлешлиләр, Менә бу әйбер ниндидер системалы подход миңа бик ошый һәм ул вакытта ул кызык була алмый, ул кызык була. Актуаль була. Айдар, сез дә уйлап утырасызмы, Татарстанда да шулай ук бит безнең дип? Нәк шулай бездә дә. Нәк шулай балалар бик кысым ясала коронавирус турында докладлар ясыйлар. Һәм коронавирусны Татарстан хөкүмәте ничек җиңә дигән темага иншалар язалар, Айдар, менә бездә ничек куелган, бездә инде Татарстанда ничек куелган менә шушы сәясәт темасы мәктәпләрдә. Бездә элек бар иде, менә политинформация сәгате бар иде инде. Мин үзем теге авылда булгач, бер район гәзите алып килә идек дә, берәр хәбәр укыган була идек инде шуннан. Бармы менә шундый нәрсәләр бездә? Ул бездә бар, ул берничә төрле яссылыкта бар дияргә дә мөмкин. Аның беренче яссылыгы ул мәктәпләрдә җәмгыять белеме дәресе бар һәм кайбер мәктәпләрдә ул 5нче сыйныфта ук башланырга мөмкин. Болай төп программа буенча инде гадәттә башлана 5нче сыйныфтан һәм 5нче сыйныфта ук мәктәпләрдә бар җәмгыять белеме дәресе кысаларында беренче тема ул менә сәясәт, җәмгыять төзелеше, конституция, бала хукуклары һәм башкалар. Һәм аны без бирергә тиеш укытучылар балаларга. Беренче шундый бала хукукларын яклый торган кеше хукукларын яклый торган документларны аңлатырга кирәк, бу безнең программага кертелгән әйберләр. Бу инде шундый бер яссылыгы. Теге ничек бу әйбер укытылачак, моны укытучыдан тора. Мин мәсәлән, мине укучылар каргыйлар иде диярлек, чөнки мин Конституцияның, Россия Конституциясының беренче бүлегеннән һәм икенче бүлегеннән шактый гына маддәләрне ятлаттым балаларга хәтта. Балаларга кирәк имтиханнар өчен дә киләчәктә. Һәм миңа калса бу барыбер гражданлык тәрбияләүнең бер өлешедер. Без Конституциябызны белергә тиеш, чөнки ул безне яклый, безгә хукуклар бирә. Бу бер яссылык. Бөтенләй башка яссылык бар ул менә бу мәктәпләрдә үткәрә торган рәсми чараларда. Бездә бит инде мәктәпләрдә яшь гражданнар тәрбияләү ул хөкүмәтебезнең бер җитди бер вазифасы да булып тора. Нәкъ менә Мөхәммәд Шинәдиев әйткәнегез, ул мәсәлән парламент дәресләре дигән бер бар иде, ул әле мин укыган вакытта бар иде. Хәзер алар дәвам итә, ул кадәр үк киң үткәрелмәсә дә алар дәвам итә. Һәм мәсәлән муниципаль депутатлар, дәүләт советы депутатлары, шул Мөхәммәд Шинәдиев дә алар менә шул билгеләгән вакытларында мәктәпләргә килеп, шул сәясәт турында, хукукларыбыз турында, парламент системасы турында укучыларга сөйләргә мөмкиннәр.
Ул депутатлар бары тик бердәм Русиянеке генә була аламы? Башкалар килә микән менә? Менә ул бер яклы гына түгелме? Гадәттә, бердәм Россиялар йөри, ләкин парламент дәресләре инде ул дәүләт советының проекты, шуңа анда депутатлар йөриләр инде. Дөрес әйткәндә, Татарстан дәүләт советында бердәм Россиядән булмаган депутатлар, алар сынаулы гына, дөрес әйткәндә, шуңа күрә күпчелеге шулай килеп чыга. Ләкин мәсәлән, Актаныш гимназиясына 2017 елда, ялгышмасам, 16 елдамы килгән иде дәүләт думасы депутаты. Исемен, фамилиясын оныттым. Ул КПРФ депутаты иде, мәсәлән. КПРФтан булган депутат. Ул Татарстан һәм Ульяновск өлкәсе өчен җаваплы депутат иде. Шуңа күрә ул менә Татарстанга килгәч, безнең гимназиягә килде. Мәсәлән, андый хәлләр дә бар. Моннан соң тагын бар шундый формат, ул популярга әйләнде соңгы 2-3 елда дисәк тә буладыр. Хәтта 2 формат инде ул. Беренчедән теге үткәрәләр теләсә ни темага, юк бар темага да бөтен Россия ачык дәресләре. Юк, класс сәгатьләре, сыйныф сәгатьләре үткәрәләр. 3 декабрь анда геройлар көне анда үткәрә кирәк, тагын инде бәйрәм анда үткәрә кирәк. Бу популяр формат һәм монда әйтергә мөмкин теге сәясәт белән таныштыру дип. Һәм инде шулай ук соңгы елда популяр әйләнде. Хәзер бөтен инде компьютергә үткәрә диктант, бөтен Россия диктанты, экология диктант, рус теле диктанты, цифровая грамотность буенча диктант, финанс грамотлыгы буенча диктант, һәм монда бар системаларда. Мәсәлән, быел үткәрелде бик киң иттереп шул 3 декабрь көнне Бөек Ватан сугышына багышланган тест Россия күләм. Ул шулай инде дөрескәндә шундый сәяси пропаганданың ил өчен мөһим булган кайбер юнәлешләрне күтәрүнең, искә алуның бер форматы бит иде инде. Никтер пропаганда дигәч теге әлегедә баягы бер яклы гына әйбер һәм ниндидер фикер төрлелеге дигән тема гомумән бармы ул менә без? Мин белән пропаганда дигән сүзнең начарлыгы белән килешми. Пропаганда дигән сүз ул төрлечә аңларга мөмкин. Линия зәрәтендә дәгъват бүлеген атыйлар иде, урысча пропаганда бүлеге дип мәсәлән. Шуңа күрә ул теге төрлечә аңларга мөмкин. Һәм теге дәүләт үзе нәрсәдә аңлатканда шулай сөйли пропаганда нравственности һәм башкалар дип. Бер яклы гына була инде ул. Ләкин үземнең күргән юк менә балалар менә шундый сәяси кешеләр начар, бу кешеләр яхшы дип әйткәннәрен. Бу хакта шулар сөйләгән күргән юк. Аңлаталар гомумән безнең илдә ничек эшли дәүләт системасы, ничек эшләргә тиеш конституция һәм башкалар. Һәм анда әлбәттә төзелә инде шундый бер образ, булар барысы да эшли дә сыман булып тоела. Ул инде бер әйбер. Минем бары тик университетта гына ишеткән бар менә кайбер укытучыларның бик шундый катгый рәвештә сөйләгәннәр менә Навальный бар һәм менә шундый кешеләр бар. Алар көнбатыш тарафдарлары һәм алар илне таркатыр өчен эшлиләр дип әйткәннәрен. Мәктәптә ул кадәр сөйләмиләр иде. Шулай мәсәлән, миңа шаһид булырга туры килде. Мин укыган вакытта Кырым кушылды. Мин менә хәзер подкастта әйтергә куркам дөрес терминнарны. Кырым кушылды Россиягә һәм аның буенча мәсәлән үткәрелгән дәресләр, ачык дәресләр, сыйныф сәгатьләре, Кырымның тарихын, Кырымның гасырлар дәвамында Россия составында булганлыгын һәм инде үз иленә кире кайтуын менә шулай аңлатырга кирәк иде. Һәм миңа хәтта туры килде сөйләргә шундый темага чыгыш ясарга туры килде. Тарих фәнендә олимпиадага йөрүче укучы буларак андый хәлләр дә бар иде. Менә беләсезме, теге балаларның сәясәт белән танышуында ул бөтенләй башка яссылык бар һәм ул яссылык күпкә көчлерәк. Ул юнәлеш, ул ишекләр дип әйтик инде интернет үзе. Балалар барысында күрәләр, укыйлар, ишетәләр, алар сөйләшәләр һәм менә узган атнада менә шул митинг булыр алдыннан миңа дәресләрдә яңгыраган төп сораулар, бердән бер сораулар шул иде. Сез чыгачаксызмы дигән сорау беренчедән сәер, чөнки ул сәер сорау, чөнки Актанышта аңлашыла кем чыкмас иде. Чыксагыз ничек чыгасыз, чыкмасагыз ничек чыгасыз һәм шул турыда 10нчы сыйныфларга да кызык, 2нче сыйныфларга кызык һәм аларның барысының позициясе бар. Бу Актанышта шулай дип сорадылармы? Актанышта, мин Актанышта эшләдем бит. Бу Актаныш гимназиясе үзе бер үзенчәлекле көчле мәктәп бер. Икенчедән, син үзеңдә Айдар Конституциянең ниләрен ятлатып, шуңа күрә син шул сорауларга ирешәсең дип уйлыйм. Менә монда бер фикер минем тудыйма. Дөресен әйткәндә, менә хәзерге вакытта күрәбез бит инде сәясәт, менә Белоруссияне карасак, хәтта хәзерге менә бу митингларны без хәзер шулай бер яклы балаларны тота алмыйбыз. Бәребер яшьләр мәгълүматны алар хәзер башкача табалар. Һәм әгәр дә без аларга чынлап та фикерләрен әйтеп, аны бәхәсләшеп, мәгълүмат биреп теге төрле яктан тәрбияләмәсәк, бәлки аның начар ягы да чыгыр.
Һәм менә монда минем өчен шундый менә бер әйбер бар иде. Шу Казанда, Татарстанда, Рәсәйдә үсеп, үземнең шундый бер хис бар инде, ниндидер ышанмау кише дип әйтимсең. Мәсәлән, менә дини әйберләр, дини сораулар чыкканда, шул ук әйтәмиш, Квебек мәчетендә килеп кеше атты, 2 кешене үтердеме? Һәм менә бу класста утыралар мөселманнар. Кайвакыт бер сыйныфында алар бәлки 30 кеше, һәм алар 30 бала да төрле милләт кешесе, төрле дин кешесе, һәм шул темаларга бит сөйләшергә бик куркыныч кебек тоела. Менә минем шулай ничек соң сөйләшәләр хәзер? Кемнең хакы менә нителәйме? Ул бит алар бит аны булдыралар, аның турында сөйләшәләр. Һәм менә ул хәтта теге кара кешеләр мәсьәләсе монда бик каты булды анда. Шуңа күрә мин әгәр дә безнең хөкүмәт, безнең мәгариф системасы менә шуны аңласа, ул миңа калса файда гына китерер, чөнки телиләрме, теләмиләр хәзерге менә бүгенге көн вакыйгалары күрсәтә, яшьләр белән эшләргә кирәк һәм аларга фикерләрен әйттерергә кирәк. Ул анализлар ясап, дөрес сораулар бирү, стратегия һәм башкалар. Азатлык радиосы, Татарча подкаст. Яшүсмер бит әле ул әти-әнине тыңлыйсы да килми. Ул әти-әнидән аерылып барган вакыты һәм аңа авторитет була ала укытучы, тренер, анда белмим, башка кем, күп очракта мәктәп кешесе була инде ул, чөнки аны ярты гомер мәктәптә үтә. Шушы вакытта мәктәптә дә аларны аңлаучы һәм аңлатучы кешеләр булуы мөһимдер инде ул. Һәм мин чынлап та бик гаҗәпләндем, Айдар, менә шундый сораулар бирүчеләр бар икән бездә. Мин әллә бөтенләй кызыксынмыйлар микән әллә дигән идем. Шәһәрдә генә микән андый күтәрелешләр дигән идем. Алар әлбәттә бар андый балалар. Ни өчен шулай килеп чыгам? Чөнки аңлашыла ки, Навальныйның ролигын алар карадылар, видеоны карадылар. Ләкин әле бу соңгы вакыйгалар хәтлектә мин игътибар иткән бар иде. Мәсәлән, сыйныфта утыралар балалар, алар арасында аңлашыла ки, теге күпчелеге оппозиция да торучылар. Шуны яклаучы кешеләр, укучылар әлбәттә, чөнки ул популяр, ул каршы килү кызыграк. Ләкин шул вакытта бар Путин яклы балалар да. Ул булырга мөмкин төрле сәбәпләр аркасында, мәсәлән, әти-әнисе аның шулай яклыйлар рәсми хөкүмәтне, рәсми позицияны. Шуңа күрә булырга мөмкин. Икенче яктан, аларга бит шулай йогынты ясый аларның кумирлары дип әйтсәң инде. Мәсәлән, алар карамаска мөмкиннәр Навальныйны, алар карарга мөмкиннәр үзләренең анда видео уйнар буенчамы, башка берәр тема буенчамы булган анда видеоблогерны, һәм аның анда комментарийларын күрәләр, тыңлыйлар, алар шуны карата фикер итәргә мөмкиннәр. Монда теге чыганаклары төрле инде аларның. Мине мәсәлән бәхәсләшкән булды бер 1-нче сыйныф укучысы белән, бер егет белән, нәкъ менә шул Америкада быелгы җәй көне булган баш күтәрүләр буенча, кара тәнләрнең хәрәкәте буенча бик кызык иде, чөнки ул егет мәсәлән ул Трамп яклы иде. Ул Трамп яклы иде һәм безнең шундый җитди генә бәхәс булып алды. Ул егетнең дәрәҗәсе шундый, ул теге фикерли ала шулай, ул бик кызык фикерли белә, бәхәсләшә белә, шуңа күрә кызык иде. Ну, шанда теге безнең балалар күп нәрсәне күргәч, укыгач, фикерләрен формалаштыралар. Ләкин менә барыбер ул сизелә. Чыганаклар конкрет бар аларның, һәм шуңа күрә барыбер алар бер яклы фикерлиләр. Навальный яклы булсалар да бер яклы, теге яклы булсалар да бер яклы. Һәм менә шушы вакытта ничек аңлатырга балаларга төрле фикерләр булырга мөмкинлеген, һәм моның бердән начар түгеллеген, шул ук вакытта балаларда сәясәткә булган кызыксынуны бастырмыйча, аларны куркытмыйча, һәм кем аңлатырга тиеш моны? Әти-әниме, укытучымы? Мин тырышам фактлар китерергә. Мәсәлән, шул ук Навальный видеосы буенча да менә шундый моментлар әйтмим теге бу дөрес түгел яки дөрес дип, ләкин менә бу моментлар шик тудыра ала. Менә шу урында уйланырга кирәк. Һәм тагын инде гомумән аңлата тырышкан нәрсәне, сәясәт дөньясы бит инде бик катлаулы дөнья, һәм анда без күрә торган өлеше бар, без күрмәй торган өлеше бар, һәм ул бик зур өлеше, һәм анда төрле уенчылар бар, һәм һәрберсенең үз мәнфәгате. Нәкъ менә шулай берне аңласыннар дип тырышам, чөнки балалар да, гомумән халык та һәрвакыт шул уенчыларның бер уен коралы инде ул, һәм менә ничек тә булса киңрәк карарга дип аңлатырга тырышам инде. Ләкин монда әле тагын бер нәрсә бар, фәлсәфә, фәннең элементлары, мантыкның элементлары, фактларны чагыштырып карау, аннан соң когнитив ялгышлыклар бар бит. Менә шул әйберләрне аңлату ансы инде югарак сыйныфларда. Ул хәтта безнең
программада бар, җәмгыять белеме фәнендә профиль сыйныфларында теория познания бар, танып белү теориясе. Аннан да нәрсәне дә булса алырга мөмкин инде. Ләкин теге иң көчле корал барыбер фактлар менә китереп сөйләсәң, алар инде үзгәрәләр фикерләре. Бу Азатлык радиосында татарча подкаст һәм без Алима Салахетдинова һәм Айдар Шайхин белән балаларга ничек итеп сәясәт турында сөйләргә темасына фикер алышабыз. Айдар, менә сез инде Актанышта булгач тагын бер сорау. Менә бу район дәрәҗәсендә, муниципалитет, гомумән авыл дәрәҗәсендә, хәтта кичкенә мәктәп дәрәҗәсендә дә алар үзләрен сәясәттә катнаша алабыз дип уйлыймы һәм андый әйбер бармы? Без беләбез, сәясәт бит әле ул президент кына да түгел, Русия думасы гына да түгел. Бу безнең шул ук үзебезнең урамнар, шул ук үзебезнең җирле депутатлар. Менә гомумән алар беләләрме, менә шушы сәясәт ул кичкенә генә әйбердән башлана, кичкенә үзеңнең районыңнан, авылыңнан башланганын. Бу укытучыдан тора, позициядан тора. Мин мәсәлән, авыл мәктәбендә, Актаныштан да текшереп мәктәптә укытканда, җәмгыять белеме дәресенә 9-нчы сыйныфларга кергән идем. Анда нәкъ менә шулай ук безнең темалар хокук белеме өлешеннән иде. Нәрсә эшләдем? Мин тулы бер дәресне багышладым Энгель Наповичның Фаттаховның Актаныш муниципаль районы башлыгы итеп сайлануына. Ягъни конкрет бер шәхес муниципаль район башлыгы итеп сайлансын өчен нинди этапларны үтәргә тиеш. Һәм бу бит инде бик кызыклы схема, һәм анда ул схемада катнаша бик күп кешеләр, сайлаучылар да, муниципаль депутатлар һәм башкалар. Һәм ул шул кадәр чынлыкта катлаулы һәм урыны белән абсурд схема инде ул. Менә без аны аңлатып тахтага сыза, менә монда шулай эшлисең, һәм шуннан соң глава булып каласың дип инде. Андый яклары бар. Чынлыкта республикада гомумән балаларны, яшьләрне сәясәт белән кызыксындыру өчен, аларны әзерләү өчен тулы бер шундый система бар. Ул система уңышлы эшли дип әйтә алмыйм мин, ләкин ул һәрхәлдә бар. Ул теге безнең пионер юкка чыгу белән килеп чыккан балалар оешмасы Татарстан варислары берлеге бар. Ул шундый ярым сулпан оешма, балалар оешмалары берлеге дигән, шундый советы дигән аерым шундый оешма бар. Хәзер килеп чыкты Россиянең инде федераль дәрәҗәдә РДШ, Российское движение школьников, ул шулай ук теге нәкъ менә пионерны алыштырырга тели инде. Бар бит безнең яшьләр өчен яшьләр парламенты Татарстанныкы менә мин анда Татарстанныкында әгъза булып торам, Актаныш вәкил булып торам. Аның бар хәзер районнарда вәкиллекләре, мәктәпләрдә бар үзара системасы. Безнең гимназиядә мәсәлән бар президент. Менә шул президент посты безнең өчен гимназиядә бик мөһим. Чөнки без аны сайлыйбыз һәм сайлау процессын без үткәрәбез менә җитди рәвештә дебатлар белән һәм бюллетеннар белән, аларны менә теркәп, санап, менә бу процедурада балаларны катнаштырып, аерым элементлар белән таныштырыр өчен инде. Ләкин беләсезме, безнең барыбер укучылар күрәләр чын сайлауларның ничек үткәнен. Барыбер алар аны тыйымлыйлар. Кайберләрнең әти-әниләре утыралар менә шул сайлау комиссияларында. Барыбер инде ул ике яклы караш. Чынлыкта безнең ул бик авыр әйбер, ләкин безнең Орвелча дөнья килеп чыга. Безнең бер яктан менә ике мәгънәле бөтен әйбердә. Безнең бер яктан без менә күрсәтәбез, демократия шулай эшләргә тиеш. Конституция менә шулай сөйли, шулай. Кагыйдәләр шундый, һәм балалар мәктәпнең президенты сайлаган күрәләр, анда без сайлыйбыз гадел иттереп. Инде икенче көнне мәсәлән үтәде, анда башка сайлау, муниципаль сайлаулар, республика сайлаулар, анда инде башка чынбарлык килеп чыга, һәм безнең һәрвакыт инде бер ике мәгънәлелек, ике төрле чынбарлык бергә яши, һәм бу инде моны яшәп булмый, балалардан бу әйберне яшәп булмый дип уйлыйм. Аярыма мин бер сорау бирәм Айдарга. Айдар бит үзе дә бик син яшь буын вәкилеме? Менә синең 18 яшеннән син беренче тапкыр сайлауларга барганнан бирле менә хәзерге көнгә син ничек чамалыйсың? Сәясәт белән кызыксыну арттымы? Сайлауларга йөрү арттымы? Менә миңа шулай тоела. Чөнки мин Айдар яшендә, Айдардан нәзигенә яшьрәк, анда 20-ләрдә ничектер гомумән сөйләшенми торган әйберләр иде кебек ул. Я да мин картайдым, я да шулай. Юк, артып саныйм, мин беренче тапкыр тавыш бирдем 2015 елда. Һәм ул бик кызык тавыш бирү булды, чөнки мин тавыш бирмәдем, минем өчен тавыш бирделәр. Авылларда шундый система эшли. Ләкин мин каршы түгелем, чөнки Миңнеханов өчен тавыш бирүләр иде, мин тавыш каршы килмәде. Ярый, шулай эшләп дидем. Сезон айыннан ул менә бер генә бераз теге
темага китәм. Мин теркәлгән Телекәй авыл җирлегендә һәм менә узган елны җәй көне булган референдумда Конституция буенча безнең авыл җирлегендә 25-30% халык каршы килгән яңа Конституцияга. Һәм бу вакытта шайнанда иң зур сан, һәм мин аптырадым, ни өчен шулай килеп чыккан, чөнки башка бер авыл җирлегендә андый сан юк. Бик кызык булды бу миңа. Ә инде кызыксыну дигәндә, кызыксыну артты дип саныйм, чөнки хәтерләсәгез, безнең бар иде 2018 ел, данлыклы ел, һәм анда безнең кандидат булырга теләгән инде Навальный шулай ук, һәм менә Россия Федерациясе президенты сайлаулары алдыннан анда бик каты кызыксыну көчәйде. Минем күп танышларым катнаштылар, күзәтүчеләр буларак участокларда, тавыш участоклары катнаштылар. Бу да үзенә күрә бер фактордыр, активлыкның барлыгының чынлыкта. Аннан соң хөкүмәт тә бит хәзер теге барыбер төрле чаралар үткәреп карый. Шул мәсәлән Татарстанда яшьләр парламенты институтын яңарттылар, теге ул элек башка форматта эшләде, аны булдырдылар, һәм нәрсә эшләделәр. Бу яшьләр парламентында утыра яшьләрнең вәкилләре, шуңа күрә яшьләр үзләре тавыш бирсеннәр дип, республика күләмендә үткәрделәр шундый онлайн тавыш бирүләрне, дебатларны һәм башкаларны, ничектер аны рәсмиләштерә тырыштылар инде аңа теге яшьләр күзлегендә легитимлык бирергә. Шуңа күрә хөкүмәт тә, аңлашыла ки, теге башка сәяси көчләр тартып алмасын өчен яшьләрне үзенчә менә аларны безне инде тартырга тырыша. Әйе, мин дә шуны сорамакчы идем. Бу бигрәк тә шуның өчен эшләнәдер әле ул. Башка якка борылмасыннар өчен, менә шушы якка. Азатлык радиосы, Татарча подкаст. Мин хәтта ки кайбер вакытта югалып калам, мин балалар сораса, сайлаулар вакытында. Син кемне сайлаячаксың? Мин мәсәлән, бөтен кеше сайларга кушылган түгел инде, әйтик, чакырылган, өндәлгән кешене сайларга җыенмасам, миңа кыен аны әйтергә. Мин әйтәм, мәсәлән, фәләнне. Һәм ул иртәгә бара мәктәпкә, ул мәсәлән Россия мәктәбендә. Бара, менә минем әниләр бит фәләнне сайлаячак, менә бу кешене сайламаячак. Һәм миндә ниндидер бер укытучыдан куркуымы, менә миңа төртеп күрсәтерләр кебек, менә бу бит безнең яклы түгел, менә бу бит оппозицияны сайлап йөри. Менә әниләре бит шундый дигән, әнә шундый ярлык тагарлар кебек. Менә шундый әйбер Россия кешеләренең күбесендә бар, ата-аналарның күбесендә бар. Лакмусовый кагаз дип әйтәсең, кайвакыт сөйләшүдә менә бу бала шулай әйткән, әйтәм, аның әти-әниләре каян чыккан дип сорап куясың, чөнки теге чынлап ул бездә бар. Ләкин мин менә хәзер 5нче ел яшим, Канадада ул минем бетә, чөнки менә беләсеңме, менә монда бәребер кем нәрсә уйлый, гомумән аларга бәребер. Менә син хит Трамп ярат, син шунда Фейсбукта яса, син шуны яз, син шуны, синең ни балаңа, ни сиңа мөнәсәбәт үзгәрми, чөнки син менә мәсәлән Путин яратасың, Трамп яратасың, менә бу әйбер. Ләкин менә икенче әйбер син әйтәсең бит кыен, шундый теге балага үз фикереңне тагасың кебек дигән әйбердән мин бик каты мактана алмыйм, менә супер кулланам дип. Ләкин ул вакытта менә сораулар бик булыша. Миңа бу кеше шыйдыра, сиңа ничек? Нишләп? Һәм ул вакытта теге ошый дип әйтү түгел, нишләп микән бу кеше? Әйдә укыйк микән? Әйдә карыйк микән? Шундыйрак. Шул ук мәсәлән, менә диндә дә бит, менә бу әле күптән түгел генә бер укуда булган сорау, менә шул гомосексуалистлар һәм гомумән сексуальное образование дигән әйбер име, кайвакытта мөселман халыкта нык каты агрессив һәм тискәре мөнәсәбәт. Менә ул да бит дөрес түгел. Ислам бит гомумән шундый агрессивлык алып бармый. Һәм монда мин ничек җавап бирергә тиеш? Кеше әхлак яктан да, сәяси яктан да, кешелек ягыннан да менә тәрбия. Шуның өчен мин аларның сорауларына сорау бирәм, Эльвира. Җавап бирмәсәм, әйтәм, мин иртәгә шул темага кайтам. Менә сез бит сүз китте безнең җирле идарәгә һәм гомумән ничек менә балаларны без шулай тәрбияли алабыз. Мин менә бер факторны күзәтәм, һәм миңа калса ул бик мөһим. Мин варислар чакларын әле хәтерлим, варис булдык. Менә безнең татар гимназиясында ул ничектер торгызыла башлады. Волонтерлык, име? Пионер вакытында бу бит инде менә волонтерлык та волонтерлык. Менә миңа калса ул хәзер әз генә, мин белмим, мин инде 12 ел, 11 ел Рәсәйдә түгел, ләкин мин киткән истәлекләремне әйтәм, миңа шулай тоела. Волонтерлык ниндидер менә өстәмә эш, ул ниндидер, текә түгел.
ул заманча түгел кебек, име? Менә монда ул волонтерлыкны алар шуның хәтлек дәрәҗәгә тыргыздылар, ниндидер профессиональ дәрәҗәгә. Мәсәлән, хоккей бик кыйбатлы спорт, ләкин андагы тренерлар әтиләр. Гади әтиләр кем йөри, курсларны уза, үзенең баласының тукымын алып бара. Һәм алар кайбер әтиләр, кайбер шундый коучлар, алар хәтта шыпшынап теге профессиягынан да китәләр. Ул бөтен җирдә, ул футбол, хоккей, спорт дисеңме, ягъни волонтерлык ул норма. Мәсәлән, Йосыфның һәр ел, ул хәзер middle school'да, һәр ел сәгатьләр саны арта. Нинди ул волонтерлык эше чыга. Һәм минем мәктәптә укучы балалар бар Америкадан. Әлима апа бармы авыл баласы кемгә мин инглиз телен күтәрәм дип. Менә миңа волонтерлык сәгате кирәк. Бер дус кыз әйтә, менә ул экология белән шашкан, һәм ул ниндидер экология җирендә менә теге оешмасында шуны эшли. Менә бу бит инде җирлек идарә. Менә ул алып бара һәм ничектер менә Йосыф нәрсә эшли? Ул ничектер мияны һаман әйдә инде татар теленнән дип нитәм дә, ул юк, мин үземнең элеккеге мәктәпкә кайтып китап укырга, авыр булган балаларга китап укырга булышам. Менә аңа рәхәт шунда, ул interactive reading ясыйм мин дип әйтәм. Имә шунда. Менә бу әйбер бик мөһим дип уйлыйм, чөнки менә мин үзем теге староста идем инде. Менә безнең бу староста гомумән актив кеше шуның хәтлек образга кергән. Ну ярар, сиңа күп булса эшлә инде дә. Менә шулай бит инде мөнәсәбәт. Теге алып барасың килсә инде алга, әйдә. Без утырып барабыз. Монда менә логика шундый, менә президент школы дигәннән. Әйдә инде мәйтәм улым, менә кара президентка укытучы безгә яза. Аның бөтен менә ниләре бар. Әйдә президент булып чыксын әле ди. Ул әйтә, мин теләмим ди. Чөнки ул ди, менә анда 4 кеше бар, мин аларның программаларын укыдым, миңа берсенеке бик ошады, ул аннары эш куша, мин шуның бер эшен эшлим ди. Логика башка. Ягъни менә миңа бу ошады. Һәм ул менә староста, президент мәктәбен ул эшли торган кеше түгел, ул җитәкче. Ул эш куша торган әйбер. Һәм менә бу волонтерлык системасы, ул менә кичкенәдән шулай үстерә торган әйбер. Һәм аны Татарстанда ул системаны миңа калса сәләт оешмасы бик әйбәт эшли. Алар чыпчынап балалардан шундый анекдот бар сәләт турында ишеткәнегез юкмы? Сәләттә һәр икенче кеше директор, проектный менеджер, анда президент, мин генә гади шәфкать туташы. Ягъни теге сәләт менә шундый мөмкинчелекләр бирә, менә ул системаны чыпчынап мәктәпләргә, бөтен менә оешмада кертергә кирәк. Без аны югалттык дип уйлыйм. Ул бар иде, әле көчлерәк тә иде дип истә минем. Ул системаны кайтарга тырышалар илдә, ләкин федераль дәрәҗәдә дип әйтгәндә ул волонтерлыкта катнашкан балалар өчен бар өстәмә баллар университетка кергәндә бар бит хәзер менә волонтеры победа дигән хәрәкәт ел саен менә җиңү бәйрәм алдыннан да һәм ел дәвамында инде ветераннар белән эшләү буенча. Ну, янда теге бар бераз официоз төсмерләре, ләкин андый форматларга булса аны хөкүмәт теге рәсми рәвештә инде хуплый. Гомумән менә быелгы коронавирус вакыйгасы барышында, пандемия барышында да волонтерларның хезмәте бәяләнде һәм анда мәсәлән Актанашта балалар да йөрде, анда таратып бу тартмаларны азык-төлек белән андай берләр дә бар. Актанашта һәм республикада гомумән авыл районнарында бар иде элек Форпост оешмасы. Форпост һәрдә бар инде. Форпост оешмасы ул җәмәгать тәртибен саклый торган шундый ихтиярилар. Һәм анда катнашалар инде шул балалар инде, 14, 15, 16 яшьлек, 17 яшьлек балалар инде. Ихтияри микән инде алар, ләкин анда барыбер бер кызык әйбер табалар иде инде. Анда йөриләр иде мәсәлән. Ул кадәр киң калган әйбер түгел әлбәттә, ләкин менә бераз ал шартлар бар, үстереп җибәрергә мөмкинлекләр бар дип саныйм бу әйберне. Ул беләсезме, ул шуның хәтлек җиңел мөмкинчелек ул. Менә Казанда әле яшь чакта радиодан бер әйбер ишетәм. Менә сәламәтлекне без заманча ясарга тиеш дип радиодан тыңлыйм. Мин гомер буе биедем, гомер буе спорт минем булар спортны ничек заманча итеп ясыйлар микән дип эшеннән бик шундый теге пессимист кеше сөйли инде. Карагыз, ни хәтлек ул хәзер заманча, бөтенесе су эчеп, лимонлы су эчеп, спорт белән шөгыльләнеп, ППда утыралар. Волонтер, беневоля инде французча ул ул шуның хәтлек текә кеше монда. Бу супер модны менә син волонтер булсаң. Модны гына түгел, синең аның бенефитлары бар.
син мәктәпне яба алмыйсың уку елын, әгәр синең ниндидер сәгатьләрең юк. Артыграк булса, хәтта интервью эшкә алганда зур корпорациялар, әгәр синең ниндидер җәмгыятьчелек эшләрең бар, бу сиңа зур плюс, 30-40% бу сиңа зур плюс һәм күрсәтә. Ул интервьюда, университетта шундый эффект һәм рекомендательное письмо дип әйтелгәнчә булды татарча. Шундый хатларны аеруча волонтерлык эшләреннән алсалар, бу күпкә дәрәҗәле дип санала. Бу балаларны активлаштыра инде, активлаштыра, иҗтимагый тормышта катнашуга этәргеч бирәме? Иң мөһиме, моннан курыкмасыннар рәсмиләр. Юк, ул шунап, ул ничек алар аны кызык ясый алалар? Әгәр сайлау бирсәләр, менә син әйтәсең, ихтияри микәнни ул? Әгәр ул ихтияри булса, димәк, менә мин моны телим, моны теләмим дигән әйбердән чыгадыр инде ул. Һәм әйтәм, бу бөтен спорт тренерлары, аларның анары элемтәләр була, менә безнең кичкенә шәһәрнең мэрдагы сәясәтчеләр белән алар тыгыз элемтәдә булалар. Ягъни син һәрвакытта ниндидер мөмкинчелекләргә анары иясең. Теге син җиккән, эшләгән, арып беткән староста түгел, киресенчә ниндидер менә статуска ятырган кеше. Шунсы шәп. Алимә, Айдар, зур рәхмәт сезгә сөйләшүегез өчен. Бу шундый үзе бик авыр тема булды, шулай да бик кызыклы сөйләшү булды дип уйлыйм. Рәхмәт, уңышлар сезгә. Рәхмәт. Һәм мин Татарстанга, аеруча бөтен мәктәпләр шул Актаныш гимназиясендә булсын. Шундый креатив укытучылар теләп калам һәм балаларга һәрвакытта уңышлар, кызык укытучылар теләп калам, ярыймы? Мине дә изге теләкләр һәм һәрвакыт шанда укытучыларга да, балаларга да, әтиләргә дә фактлар белән эшләргә кирәк. Менә киңрәк карар өчен төрле әйберләргә мәгълүмат бик күп. Сорый да белергә кирәк, күрә дә белергә кирәк. Менә шул фикер ачыклыгы насыйп булсын барыбызга. Бу Азатлык радиосының татарча подкасты булды. Безнең подкастларны сез azatlyk.org сайтында, YouTube, Яндекс.Музыка, SoundCloud, Spotify платформаларында, Азатлыкның социаль челтәрләрдәге барлык аккаунтларында тыңлый аласыз.